Яңы ел байрамдарында гына 112 системаһы 67 меңдән ашу шылтырату кабул иткән. Халык башлысы ашыгыс ярдәм сакыртуды һорап мөрәҗәгать иткән. Икенче урында полиция һуңыннан газ хезмәте һәм янгын һүндерүчеләргә кагылышлы шылтыратулар. Ашыгыс хезмәтләрне берләштерүче система күптән түгел генә тулы куәтенә эш башланы. Быга тиклем ул республикада тәҗрибә рәвешендә эшләп килгән. Коткаручылар әйтүенчә, мөрәҗәгатьләрнең 47%-тан ашуының ялган булуы асыкланган. Тагы ла 12% белешмәү генә. Рәсәй гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортстан буенча баш идаралыгы бүген үткән елдагы эшмәкәрлегенә йомгак яһаны. Ведомство итәкчесе Марат Латыпов әйтүенчә, коткаручылар үз эшен лаеклы башкарды. Республикада гадәттән тыш хәл эдемтәләрен бетерү, халык иминлеген тәэмин итү, янгындар, зур хәү менән көрәш буенча 7 эшләр башкарылган. 112 системаның тулы куәтенә эш башлауы ла хәвефсезлекне тәэмин итү өчен киң мөмкинлекләр аса. Хәзердә без менә инглиз телендә, немец телендә, испан, француз, кытай телендә хәзер менә җавап бирергә, булайын. Безнең бит хәзер теге геоинформационный программа, шунда бар. Без хәзер менә кайгы yerдән теге заявителендә шатлату була, шуның менә yerдә без хәзер менә карталар хәзер күрәбез. Именно и күргәс инде, безнең служба реагирования тизрәк шунда бара инде.